Рәшит Вахапов исемендәге иҗтимагый фонды милли моңны саклап татар җыры сәнгатендә яңа офыклар ачуны дәвам итә. Яңа татар җыры 2 конкурсының гала концерты Пирамида концертлар залында үтте. Шарадан безнең репортаж. Яңа татар җыры 2 конкурсының гала концерты Кытайдан килгән милләттәшебез Базарбай Бикшәнтәев һәм риваять төркеме башкаруында Томырыңны бел татар дип исемләнгән җырдан башланды. Җырның кейін Базарбай үзе иҗат иткән, сүзләрен Шәмсия Җиһангирова. Соңрак билгеле булганча, әлеге композиция иң яхшы татар җыры номинациясендә 2нче урынга лаек булды. Хәтерләсәк, бәйге башланыр алдыннан бәгырьләрне үтә, киләчәк буыннарга күчә торган җыр кирәк татарга дигән сүзләр еш яңгырады. Яңа татар җырында зәвыклы татар җырлары яңгырады. Конкурс Рөстәм Миңнехановның хуплавы һәм ярдәме белән гамәлгә кергән. Бисмилла итеп, матур итеп кабул итеп алыгыз. Һичшиксез мондай ярышлар, әлеге бәйгеләр алар дәвамлы булырга тиеш. Һәр чак шундый эзләнүдә булганда гына без матурлыкның камиллегенә ирешәчәкбез. Яңа татар җыры 2 соннан сыйфатка күчү белән үзенчәлекле. Быел бәйгегә 242 җыр килгән. Бу исә узган елгы соннан азрак. Сыйфат алга чыга дип ассызыклады Рәшит Вахапов исемендәге фонд җитәкчесе, бәйгенең оештыручысы Рифат Фәттахов. Biz bilәбез, чөнки җыр сәнгатендә эзләнүләр алар шиксез була. Шуның өчен оештыручыларга сәламәтлек, иҗат дәртен телибез. Бәйрәм белән. Рәхмәт. Махсус премия лауреатлары исемлегенә барлыгы 12 җыр лаек булды. Алар арасында Нинар Шәйх сүзләренә Гөлүзә Зияддинова иҗат иткән «Яратам» дип исемләнгән вальс туды. Бу кичтә аны Айгөл Бариева башкарды. «Яратам» җырының беренче башкаручысы Айгөл Бариева. Нинар Шәйх сүзләренә иҗат ителгән тагын бер җыр иң яхшы балалар җыры номинациясендә җиңү яулады. Туган телем җырының көй авторы Риф Хатауллин. Иң яхшы татар җыры бәйгесенең җиңүчеләре Алсина Сәләхова сүзләренә Азат Халимов иҗат иткән «Әтигә» җыры һәм Илдар Юзеев сүзләренә Резван Халимов иҗат иткән «Сабырлык» җыры. Барлыгы яңа татар җырында 27 өр-яңа җыр дөнья күрде. Озилә Батырханова, Динә Нәҗметдинова, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.